Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, милләттәшләр, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Менә мин бүген сезнең каршыгызда туры эфирга чыгып, шушы язманы яздырырга булдым. Бу язманы яздырырга һәм сезгә мөрәҗәгать итәргә мине нәрсә этәрде? Коръәндә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Яумә надгу кулла унасин би имамихим ди. Без, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә, кыямәт көнендә һәрбер кешене, кешеләрне имамнары белән чакырыбыз, ди. Имам, ягъни җитәкче булган кешеләр белән кыямәт көнендә чакырыбыз, ди. Моның турында Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит инде безгә хәбәр итеп. Димәк, миңа Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шундый вазифаны тапшырган, имамлык вазифасын. Һәм инде менә шушы көннәр уңаеннан нинди бәйрәм көткәннәрен, көткәннәребезне түгел, нинди бәйрәм Күпчелек халыкның шушы бәйрәмне көткәннәрен беләбез бит инде. Һәм инде кайберләр инде көтеп тә азапланмыйлар. Кайбер кешеләр инде. Мин җәмәгать әйтмим, мөселман булмаган, мөселман исеме йөртмәгән халыклар турында әйтмим. Башка милләтләр хакында, үзебезнең милләтебез өчен кайгыртам һәм кайгырам. Инде көтеп тә тормыйлар, инде бүген үк инде шайтан сулары алып, эчеп, хәтта җәмәгать шушыны оялмыйча, шушыны оялмыйча интернетка куеп, Хәтта җәмәгать туры эфирдан, менә мин сезнең каршыгызда туры эфирда бит инде, аракы эчкәннәрен төшереп, дуңгыз итләре ашап, инде каршылый башладылар шушы бик куркыныч бәйрәмне. Ни өчен куркыныч икәнлеген аны, әлбәттә, мөэмин мөселманнар белә, ләкин күбесе белми. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, бик күп мәртәбәләр әйтә, җәмәгать. Коръәнне укырга киңәш итәм. Коръәндә, әгәр игътибар итсәгез, Аллаһ Тәгалә әйтә, Вәләкиннә әксәрән-нәси лә я'ләмун. Ләкин, ди, кешеләрнең күбрәге, ди, белмиләр, ди. Икенче аятьтә, Вәләкиннә әксәрәһум лә я'кыйлун, ди. Ләкин аларның күбрәге, кешеләрнең күбрәге акылларын эшләтә белмиләр, ди. Ягъни, Акылсызлар дип әйтә Аллаһ Тәгалә, акылсызлар. Кеше нәрсә эшли? Нинди бәйрәмне каршы алырга җыена? Кеше аның турында уйламый да. Абына сөртенә, ул табыннар әзерли бит инде. Нинди шатлык килә торгандыр, ул үзе дә белми. Нинди шатлык көтә аннан инде? Нинди шатлык? Мәсәлән, балаң туды, Шатлык бит инде. Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча сарык чалып кунаклар сыйлыйбыз. Шатлык. Өй салдың, шатлык. Балаң өйләнә, кызың кияүгә чыга, шатлык. Ислам динендә ике бәйрәм, Корбан гаете һәм Ураза гаете. Ни өчен алар бәйрәм, ни өчен шатланабыз? Ай буе ураза тотабыз да, нәфесебезне тыябыз да, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешә алдым, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсына алдым, дип әйтеп, шатланып бәйрәм итәбез. Менә бәйрәм бу. Корбан гаетен дә шулай ук бәйрәм итәбез. Ни өчен? Чөнки корбан Аллаһ Тәгаләгә якынаю дигән бәйрәм. Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен корбан чалабыз да һәм корбан чалдым, корбан чалам дип шатланып, Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен бәйрәм итәбез. Ә менә бу халык нәрсә өчен нинди бәйрәм, нинди шатлык көтә, җәмәгать? Менә мәсәлән, алыйк 31 декабрь. 31 декабрь, икенче көнне 1 январь. Аермасы нәрсәдә? Икенче көн. Календарьның икенче көне. Безне бер нәрсә дә, бернинди яңалыклар, бернинди шатлыклар анда көтми. Аллаһ Тәгалә биргән һәр көн безгә бүләк. Һәр көн безгә бүләк. Менә мин шушындый мисал китерәм. Менә дәфтәр, дәфтәрнең бите ачылган. Менә бу безнең бер көнебез. Менә монда безне көтеп тора икенче көнебез. Ә көтәме әле, юкмы, белмибез ансын без. Көтәме, юкмы, белмибез. Аннарысын тагын алга таба. Менә шушы битләр, менә шушы битләр. Бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән көннәре. Һәм менә шушы көннәрне адәм балалары үткәрергә тиешләр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Менә шушы дәфтәр битләренә матур иттереп, кирәкле булган әйберләрне язып, теркәп куябыз бит инде. Менә шуның өчен менә көннәрне Аллаһ Тәгалә бирә. Ләкин менә җәмәгать минем бик тә исем китә, гаҗәпләнәм һәм Татар халкына, татар халкында, татар халкының күпчелегендә шуның кадәр дин дигән әйбер шуның хәтле зәгыйфь, мин анарга көннән-көн инана барам, бөтенесе хакында әйтмим, ләкин күпчелек татар халкында мин мөселман, Коръән укытам, әтигә, әнигә, әбигә, бабайга дога кылдырам дип әйтеп, Коръән укытып йөри торган кешеләр менә бүгенгесе көндә шушы бәйрәмгә әзерләнәләр. Өйләрендә сын тора, сын. Өйләрендә сын, ягъни идол. Идолопоклонство бит инде менә бу. Аны бизәгәннәр. Төнге уникене көтеп торалар. Төнге уникене көтеп торып, бокалларын күтәреп, табыннарын әзерләп, шампанскийларын әзерләп, көтеп утыралар 12 тулганны. Ширк. Кот чыккыч, җәмәгать. Нинди гөнаһта икәнлекләрен белсәләр шушы адәм балалары. Ашыгып-ашыгып, елап-елап тәүбә итәрләр иде, җәмәгать. Елап-елап тәүбәгә килерләр иде. Чөнки Коръәндә әйтә Аллаһ Тәгалә, Мин сезнең, ди, бөтен гөнаһларыгызны, ди, гафу итәм, ди. Гафу сорагыз, ди. Иллә мәгәр, ди, бер гөнаһны гына гафу итмим, ди. Ширк дигән гөнаһны гафу итмим, ди. Ширк, многобожие. Аллаһ Тәгаләне нәрсә беләндер чагыштыру, Аллаһ Тәгаләне нәрсә беләндер тиң күрү. Аллаһ Тәгаләдән сорыйсы урынга бүтән нәрсәдән өмет итү. Ниндидер ат догасыннан, мәсәлән. Ниндидер амулет, бөтидән өмет итү. Яки өйләнешкәннәрнең елгадагы күпергә йозаклар элүе. Ягъни бу ширк, ягъни Аллаһ Тәгаләдән түгел, ә менә шушы әйберләрдән өмет итәләр шушы кешеләр. Объектлардан, шушындый объектлардан, шушындый әйберләрдән өмет итәләр. Тәңкәләрдән, тәңкәләр, суга тәңкә ыргыту мәсәлән. Суга тәңкә ыргытып, теләкләр телиләр. На счастье диеп әйтеп ыргыталар тәңкәләрне суга. Бу җәмәгать ширк һәм менә хәзергесе вакытта татар халкы, бүтән милләтләр хакында әйтмим һаман. Татар халкы өенә алып кайтып куйган шушы Аллаһ Тәгалә биргән матур үсемлек бит инде ул, агач чыршы. Ләкин нәрсә өчен куя ул аны? Ул аны җәмәгать белергә тиешле, ул мөселман бәндәсе, ул татар кешесе белергә тиешле. Ул борынгы халыкларның табынган агачларын хөрмәтли дигән сүз. Чыршыны алып кайтып куеп, ул анарга табынам дип әйтмәсә дә, ул табынуның билгесе җәмәгать. Табынуның билгесе. Уйлап караганыбыз бармы? Ни өчен чыршы? Менә мин мөрәҗәгать итәм шушы кешеләргә. Нәрсә ул Кыш бабай? Яки Санта Клаус. Америкаларда инде Санта Клаус. Нәрсә ул, кем ул Кар кызы? Кыш бабайның кулындагы капчыгы нәрсә? Нинди персонажлар алар, нинди образлар? Һәм ни өчен чыршы бизибез? Ни өчен? Карап торышка матур бер күренеш. Гирляндалар яна шушындый матур. Ләкин кешегә менә шушы матурлык кына кирәк, анарга бүтән нәрсә кирәкми. Ул әйбернең астына төшеп, нигезе нәрсәдән гыйбарәт икәнлеген, каян килеп чыкканлыгын ул аңламый. Менә җәмәгать хәзер интернет заманы, хәзер библиотекага барып китаплар актарырга да кирәкми. Менә мин сезгә мөрәҗәгать итәм. Бу видеоны караучыларга кызыксынып карагыз әле. Менә бәлки кайбер кешеләр дөрес түгел бит инде бу шундый күңелле бәйрәм бит инде дип әйтеп, менә шушылай иттереп күзләрен йомып Күрмәгән сыман кыланулары, ул, әлбәттә, башка сыя торган әйбер түгел. Карагыз әле, эзләнеп карагыз. Әгәр дә инде минем сөйләгән сүзләргә э, мин сезнең ышанасыгыз килмәсә, интернетка происхождение, мәсәлән, Нового года, мәсәлән. Мәсәлән, кем ул Кыш бабай? Чыршыга эленә торган уенчыкларның килеп чыгышы нәрсә өчен? Ни өчен бизиләр аны? Нәрсә ул? Җәмәгать, ә мин сезгә әйтәм. Борынгы халыкларның табынган агачы. Интернеттан әгәр укысагыз, анда болай язылган. Елка являлась по вероубеждению древних кельтов обиталищем лесного духа. Урман иясенең яши торган урыны дип уйлаганнар. Урман иясенең яши торган урыны, ягъни урман иясе булган, ул менә шушы агач эчендә яшәгән дип уйлаганнар. Әлбәттә, ул юк. Һәм анарга ел саен җәмәгать анарга бүләкләр китергәннәр. Шушы агачка, аның өе булгач инде, шулай уйлагач, шушы агач янына китергәннәр төрле-төрле бүләкләр. Яшелчәләр булсын, җиләк-җимешләр булсын, һәм аны менә шушы агачка элгәннәр, җәмәгать. Шушы агачка элгәннәр. Шушы корбаннарын китергәннән соң, корбан бу бит корбан, жертва, жертвоприношение, Бүләкләрне элеп куйдылар һәм чакырганнар, шуннан соң урман иясен кычкырып, менә безнең балалар чакыра ничек? Чакыралар Кыш бабайны. Дед Мороз, Дед Мороз. Һәм ул килеп чыга бер заманны. Килеп чыга. Менә җәмәгать сихерчылар утыра бит әле, духларны вызывать итәләр. Җаннарны, үлгән кешеләрнең җаннарын, сихерчылар. Менә бу нәкъ шул җәмәгать. Хакыйкатькә, дөреслеккә Күзләрне ачып карарга кирәк. Күзләребезне ачып карыйк яхшылап. Һәм менә бу Кыш бабай дигәннәре урманда яши торган менә шушы көч. Ниндидер бер көчкә табынганнар бит инде. Менә шушы урманда яши торган көч, лесной дух, ул Кыш бабай. Кулына ул ни өчен капчык тоткан? Бүгенгесе көндә, җәмәгать, бүгенгесе көндә күрәбез Кыш бабайның капчыгын тотып, капчыгыннан бүләкләр ала да балаларга өләшә, шундый матур, шушындый күңелле бабай бит инде, әйме? Бу беребезгә дә ямьсез булып тоелмый. Ни өчен аның кулында капчык? Ул капчык белән шушы кешеләр анырга китергән бүләкләрне, китергән шушы жертваларны, корбаннарны җыеп эри торган капчык. Бу шундый җәмәгать, шундый персонаж. Һәм җәмәгать сорау. Янындагы кыр, э, кар кызы кем? Янындагы кырыенда басып тора торган һәм күп очракта дәшми торган, дәшми торган кыз. Снегурочка. Кар кызы кем ул? Җәмәгать, шушы кешеләр бик каты курыккан вакытларында, кышлар бик каты салкын килгән вакытларда Иң кыйбатлы бүләкләрне бирә торган булганнар. Иң кыйбатлы, иң кыйммәтле, кадерле булган бүләк. Ул кеше корбаны булган, җәмәгать. Кешене, иң матур кызны алып, Шушы агачка барып бәйләп куйганнар, куя торган булганнар. Һәм шушында инде ул җәмәгать, аның турында кино да бар, аның э, турында мультфильмнар да бар. Кызга килеп әйтә, холодно, дип сорый. Мин алар хәтерләмим, ул мультфильмны, э, кино микән? Э, салкынмы сиңа? Дип сорый. Юк, салкын түгел, ди. Әкрен генә туңып үлә. Һәм инде туңганнан соң җәмәгать ул бит инде ката, аның өсте бәс белән, теге кар белән каплана. Менә Снегурочка җәмәгать. Менә ул Снегурочка. Минем әзрәк инде җәмәгать менә шушы видео белән халыкның Әзрәк күзен ачасым килә. Чөнки әйткәнемчә, шушы вәгазьнең башында әйткән идем. Имамнары белән чакырыбыз ди кешеләрне. Кыямәт көнендә хәзер әгәр дә кешеләрне Аллаһ Тәгалә чакыра икән, менә шушы авыл халкын мәсәлән. Авыл халкын җыйды ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә мин Аңлатмаган булсам, сөйләмәгән булсам, миңа да һәм сезгә дә газап булачак. Бу видеоны таратыгыз күп кешеләргә. Хакыйкатьне әйтмичә калырга ярамый. Чөнки моның өчен җавап бирәбез Аллаһ Тәгалә каршында. Без мәҗүсиләр түгел, без мөмин мөселманнар. Әйдәгез, татар халкы, динебезгә кайтыйк. Безнең динебез Аллаһ Тәгаләнең кешеләрнең бәхете өчен дип җибәргән шушы дине Аллаһ Тәгаләнең дине. Искиткеч күркәм дин. Менә Коръән, Аллаһ Тәгаләнең Коръәне. Хаблуллаһил мәтин. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу минем өзелми торган бау ди. Кешеләргә өзелми торган бау. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Коръән менә без аны гел менә үзебез дә укыйбыз, Һәм инде укытырга да тырышабыз бит. Кайбер кешеләр менә шушы яңа елны үткәреп, э, аракы эчеп, Харам итләр ашап Яңа елны каршылый торган кешеләр дә шушы Коръәнне укырга чакыралар. Укырга чакыралар. Менә шушы Коръән Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә аның турында? Пәйгамбәребез нәрсә дигән? Әл-Коръәну хаблуллаһил мәтин. Коръән ул Аллаһ Тәгаләнең өзелми торган бавы ди. Ишелгән, ишелгән каты бау. Ничек дип әйткән җәмәгать? Аның бер очы ди, Аллаһ Тәгаләдә ди. Бер очы, ул бауның очы Аллаһ Тәгаләдә. Һәм икенче очын Аллаһ Тәгалә җиргә төшергән. Менә бу Коръән. Коръәнгә ябышырга кирәк. Ягъни Коръән белән гамәл кылырга кирәк. Коръәнне аңларга, динебезне яхшылап белергә һәм арынырга чүп-чардан, бөтен ырымнардан, бөтен суеверие, бөтен ырымнардан, э, бөтен шомланулардан арынырга кирәк, җәмәгать. Югыйсә динебезне Аллаһ Тәгалә кабул итми. Әйттем бит бая, татар халкы шуның хәле диннән ерак күпчелеге. Әле һаман җәмәгать менә дингә ирек бирелгәнгә дә инде 20 елдан артык, 30 ел, 30 ел. 30 ел инде, 90 елдан башласак, 30 ел. Ләкин татар халкы әле дингә кайтырга теләми һаман. Ул теләми динне тотарга. Дингә кайтырга. Менә шушы бауга ябышырга теләми. Аллаһ Тәгаләнең бавы тора. Эй, бәндәм, ябыш шушы бауга, ди. Мин сине караңгылыктан, ди, шушы адашудан, ди, тартып чыгарам, ди. Ябышырга гына кирәк. Ябышырга гына кирәк. Үрмәләргә дә түгел, ябышырга гына кирәк. Аллаһ Тәгалә үзе шушы адашудан тартып чыгара. Менә шушы адашуда шу, һаман татар халкы дәвам итә. Менә гел күреп торам шушы халыкның ишетә торалар, белә торалар. Шушы куркыныч булган бәйрәмне исерткечләр белән, харам ризыклар белән шушыны каршы алалар. Болардан, боларның нинди аермасы бар дигән сорау туа. Нинди аермасы бар моның башка милләтләрдән? Мөселман булмаган кешеләрдән нинди аермалары бар? Карагыз, җәмәгать, намаз уку юк. Ураза тоту юк. Мәчеткә җомгага килү юк. Аракы эчү бар. Тәмәке тарту бар. Сүгенү бар. Дуңгыз ите ашау бар. Бисмилләсез суелган итләрне ашау бар. Карта уйнап бушка вакыт уздырулар бар. Җәмәгать, кайсы сыйфаты белән шушы адәм баласы, кайсы җире белән ул мөселман? Нәрсә белән дәлилләп күрсәтә шушы татар халкы үзенең мөселман икәнлеген? Менә бу сорау. Үзебезгә үзебез сорау бирик әле. Ничек иттереп без Аллаһ Тәгалә каршысында ничек җавап бирергә әзерләнәбез? Менә тагы бер кат күрсәтәм шушы Коръәнне. Менә бу Коръән 23 ел буе иңгән. 23 ел буе. Монда 6236 аят, ягъни җөмлә 6236. 23 ел буе Пәйгамбәребез янына Җәбраил галәйһиссәлам килә, шушы Коръәнне алып килә Пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә без моннан күпмесен беләбез һәм Аллаһ Тәгаләнең шушы сүзләрен күпме укыдык һәм күпме таныдык. Танышабызмы аның сүзләре белән? Һәм, җәмәгать, әле танышу түгел. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын белгәннән соң, ишеткәннән соң үтибезме, юкмы без аны? Без бит үтәмибез. Без бит хәтта белгәнен дә үтәргә тырышмыйбыз. Ни сәбәп? Бу җәмәгать иманыбызның зәгыйфьлеге. Иман бит ул зәгыйфьләнә һәм куәтләнә. Әгәр Аллаһ кушканнарны үтисең икән, без аны куәтлибез. Әгәр Аллаһ Тәгаләгә каршы киләбез икән, җитмәсә тагын менә шушындый әйберләр белән, ширк белән, шушындый куркыныч әйберләр белән пычратабыз икән динебезне, без кайчан алга китәбез? Җәмәгать, минем сезгә әйтәсе сүзем шул, безне халык иттереп, милләт буларак, милләт буларак, татар милләте буларак һәм мөселман буларак саклап кала торган әйбер ул дин. Диннән ерагаерга ярамый. Чөнки диннән ерагайган кеше ул Аллаһы Тәгаләдән ерагая. Ул Аллаһыдан ерак кеше дигән сүз. Аллаһ Тәгаләдән ерак кеше булгач, ул Аллаһ Тәгаләнең ярдәме һәм рәхмәте булыр микән ул кешеләргә? Аллаһ Тәгалә әйтә, бир кулыңны ди. Ләкин без аның сузылган шушы ярдәмен алырга теләмәсәк, бу җәмәгать бик аянычлы, бик аянычлы. Җәмәгать, минем әйтәсе килгән сүзләрем шул. Бу мәгълүматларны сез аны теләсәгез тагын таба, таба аласыз. Эзләгез, эзләгән кеше таба. Әгәр дә берәү Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган вакытында башка нәрсәләрне катнаштырса, Аллаһ Тәгалә аның бер генә гыйбадәтен дә кабул итми. Менә агач бизәүләрне аның турында бит инде аңлатып уздым. Хәзергесе вакытта икенче төрле тагын бер ширк гамәл бар. Ул безнең борынгы бабаларыбыз яшәгән Биләр шәһәрендә, Алексеевский районда Биләр дигән борынгы шәһәр бар. Анда баралар Хуҗалар тавына дип. Менә анда баргач, анда барып корбан чалып кайтканнан соң сәламәтлегем артты. Анда барып корбан чалып менә дога кылып кайттык та, менә балабыз туды. Яки яхшы эш булды. Ягъни шушы анда күмелгән изгеләрдән ярдәм була дип баралар. Изге урын. Изге урын ни өчен изге урын? Анда э, безнең бабаларыбыз сугышканнар, шәһит булганнар һәм шушында алар изге урын дип баралар. Изге урын җәмәгать Мәккә. Мәккә шәһәре изге урын. Аллаһ Тәгалә үзе билгеләгән. Мәдинә шәһәре һәм Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям Куба мәчете диде. Куба мәчете. Өч э, Куба мәчете түгел, э, Иерусалимдагы э, мәчет Акса. Ялгыш әйттем. Беренчесе Мәккә шәһәрендәге мәчет, икенчесе Мәдинә шәһәрендәге мәчет, өченчесе Иерусалимдагы, Палестинадагы мәчет Акса. Шушы Изге урыннар шулар гына. Ләкин анда баргач кешеләр нәрсә эшлиләр? Бәлки, моны тыңлагач, үзегезнең дә бәлки ялгышыгызны аңларсыз. Анда агач үсә. Агачка бәйлиләр, төрле чүпрәк, чапрак алып барып бәйлиләр. Һәм теләгеңне теләп бәйләргә кирәк дип әйтәләр. Бер теләк телисең дә бәйлисең. Анда ул агачны чуп-чуар инде, кем нәрсә бәйли, кем кулъяулыгын бәйли, кем нәрсә бәйли, бөтен агач чуп-чуар. Менә шул агачтан ярдәм сорау. Бу җәмәгать, бу халыкның, бу татар халкының э, дине шушы башка әйберләргә табынумы? Нәрсә бу, җәмәгать? Ул агачтан өмет итә. Ул бикләп куйган йозактан өмет итә. Ул суга ыргытыла торган тәңкәдән өмет итә. Ул муенына асып йөри торган амулет бөтиләрдән өмет итә. Ул кадаклап куйган Дагалардан, подкова, алардан өмет итә. Алар мине саклый дип уйлый. Ягъни Аллаһ Тәгалә кайда? Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү кайда? Квартирага кергән вакытта, квартирага кергән вакытта иң беренче песине кертәләр. Прогоняет злых духов. Җеннәрне куа, инде яши торганнарны. Ягъни бу нәрсә? Нәрсә бу? Аллаһ Тәгаләнең Коръәне белән зикер итеп куарга кирәк шайтаннарны, песи белән түгел. Бу бит Менә җәмәгать, безнең халыкта шушы ширк дигән әйбер шуның хәтле күп. Менә шушы Йосыф сүрәсендәге Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә Аллаһ Тәгалә: "Ва ма юъмину аксарухум биллаһи илля ва хум мушрикун". Алар ди Аллаһ Тәгаләгә ди Күп кешеләр, ди, ышанмыйлар, ди, ышансалар да, ди, Аллаһы Тәгаләне нәрсә беләндер тиң күрәләр, ди, тигезлиләр, ди. Җәмәгать, тәүбә итик. Әйдәгез, гыйлем алыйк. Тәүбә итик. Аллаһы Тәгаләнең үзенә гыйбадәт кылыйк, аның үзенә генә. Һәм арыныйк шушындый куркыныч әйберләрдән, шундый куркыныч ширк дигән озын, зур, э, гафу ителми торган, монардан тәүбә итмичә дөньядан китеп барган очракта гафу ителми торган гөнаһлардан сакланыйк. Җәмәгать, барыгызга да Аллаһның рәхмәте булсын. Шушы эфирларны караганыгыз өчен һәм моны, әлбәттә, таратыгыз, сөйләгез. Чөнки э, без мөмин мөселманнар Аллаһ Тәгалә каршында котылып, ахирәт көнендә котыла торган өммәт булырга тиеш. Котылып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ул вәгъдә иткән җәннәтләргә ирешергә тырышырга тиешлебез. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.